Hayırlı gün, hürmetli benim Tuğan telekanalının seri tepkine tapşırın tamaşaçıları. Bilemsiz küttügüz. Әйе, бағда еткенше мен де енді sizge Güzeliye'nin Matır Tuğan gün konsertinden ikinci бүлекні әлігісі мезгіллерде тәқдим еттерге әзірмін. Шуңа күрә siz үткен атнаны birinci бүлеген қарап кеткен болсағыз бұл тамашадан қазір енді ikinci бүлеген рәхим етегіз, жайлабырақ отырығыз. Барсы да көңілі һәм шәп болашақ. Үзüm үшін шәхсән яңадан дуэтлар ашам Güzeliye'nin концертында һәм инде менә безнең әле яңа гына үзләрен чыгыштан шулай бик матур итеп устайды башкарып чыктылар. Лейсан Ведрова һәм инде Роберт Ямгуров, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Güzeliye белән ничә ел хезмәттәшлек итәсез? Күптән инде. Ничек башланды гомумән менә бу дуслык? Ул әлбәттә инде җыр тәкъдим иткәндер, я булмаса сез әйме аңа мөрәҗәгать иткәнсез. Үзегез сөйләгез. Дөресен генә әйткәндә, безнең дуслык инде теге айлар, көннәр белән саналмый. Һәм дә 10 еллар белән генә саналмый. Чөнки без инде мәктәптән биреле иң якын дуслар булып, бергә бер-беребезгә кунарга йөреп, шулай дус туганнар булып яшәдек. Безнең инде хәтта әниләребез иң якын дуслар булган. Сез димәк, туган якларыгыз бер җирдә була. Әйе, без Димәк, сез Чувашия өлкәсеннән, Чувашиядан, мен Кызыл Чишмә авылыннан, Güzeliye Татарсыгытыннан. Һәм Güzeliye'нең минем үземнең репертуарымда 99% дисәң дә ярый, Güzeliye'нең җырлары әлбәттә. Ничектер шулай туры килде, без Робертның тавышына гашыйк булып, мин аны гел үземнең мәҗлесләргә, бәйрәмнәргә чакырганга күрә бер Güzeliye җыр җибәргән иде, тыңлап кара яңа җыр дип, мин әйтәм, бу дуэт. Әйдәле Робертка җибәреп карыйм әле. Роберт, әйдә җырлыйбыз дип, шулай итеп беренче. Әйе. Нәрсә дим инде мин тагын. Хатын кызларга каршы килеп булмай. Шулай дөрес. Шуңа күрә менә, тем более Мишәр кызларына, между прочим. Шулай итеп біз Роберт белән беренче дуэтыбызны эшләп чыктык. Һәм бу инде икенче дуэтыбыз. Алла бирсә тагын булыр әйме? Алла бирсә, әйе. Güzeliye иҗат итеп торсын, сез инде башкарып тамашачыларның күңелләрен күрә торыгыз. Әйе, шулай. Güzeliye'нең үзенең дә бик күп дуэтлары, һәм әлбәттә минемчә безнең калада тыш бик күп дуэтларга җырлар язаймы. Гомумән аңа яңадан яңа уңышлар телибез. Әле без аның үзебез икәү аның белән дә дуэт җырлыйбыз. Между прочим, теге сүз уңаеннан әйтеп үтәм. Без көтеп калабыз. Әйе, бүген түгел, бүтән вакытта икенче концертка килегез, ям без чакырабыз. Әлбәттә киләбез. Жыр белән җыр арасында Güzeliye'ni шу хәтик матур итеп зурлыйлар, чәчәк гөлләмәләрен. Бүләк итәләр аның иҗади дуслары, тамашачылар арасында утырган, аның иҗатын яраткан артистлар да аның күңелен бүген күрәләр һәм инде әйтергә кирәк, Güzeliye бүген үзенең шундый туган көнендә тамашачыларга үзенең яңа иҗат җимешләре белән беррәттән инде күптәннән яратылып, танылган җырларында бүләк итә. Дусларым да шул хәтик күңелле, шун мәгънәсендә туган көн рухы тантана итә. Безгә дә рәхәт, тамашачыларга да рәхәт. Һәм инде без үз чиратыбызда Güzeliye'гә олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Димәк, инде сез бер гаиләдә туып үскән балалар булгач, әйме туганнар булгач, менә бала чагына әйләнеп кайтык әле Güzeliye'ның. Хәтерегездәме, ниндирәк бала иде ул? Ул шундый әрсез иде, кечкенәдән җырлый иде. Особенно актерский аның ниләре бик көчле иде, осталыклары көчле иде дә. Ул постоянно концерт куя инде кечкенәдән бирле. Школны битергәч ул Мәскәүгә килде безнең яныбызга. Бездә торды. Безнең кызларыбыз белән татарский школга йөрде. Минем безнең кызларыбыз белән бергә иҗат итеп бирде. Мәскәүдән ул конкурска беренче нәүбәттә барды, фестивальгә татар җыры. Шунда лауреат булып кайтты. И дальше творчество алга китеп барды шулай. Без Güzel'нең бөтен концертына киләбез Казанга. Бер концертында калдырмыйбыз. Бөтен творчество белән кызыксынып торабыз. Güzel'е иң беренче язган җырларын миңа җибәрә, тыңлатып карый. Апа, ничек булыйсың? Мин үземне оценканы бирәм. Biz аның белән горурланабыз, яратабыз. Диңгез ярында. Синең куллар минем кулымда.
Güzeliye bizim yaktашыбыз, biz Чувашияда, Шыгырданнан, ул татар сыгытыннан. Biz аны беләбез, әтиәниләр белән дә дус идек, бик яратабыз Güzeliyeni. Шуны хөрмәтләп концертына да килдек. Рәхмәт аннарга бик зур уңышлар телибез. Тагын алдагы көнендә зур уңышларга ирешсен. Бик күркәм җырчыларыбызның берсе. Гомумән һәр яктан алганда үзен тотышы, анда киенүе, җырлары безне таң калдыра, халыкны таң калдыра дип әйтегәндә. Бик яратып килдек, менә үземнең апам белән. Исән сау булып, шулай матур гына эшләп, яшәп ятсын инде бу кыз. Һәр вакыттагыча матур итеп шундый Винарис үзенә генә хас энергетика белән чыгышын бүләк иттек. Гүзәлиянең концертында хәерле кичләр котлыйбыз сине, Винарис. Чыгышың белән. Мине котлысыңмы? Әйе. Шушы белән. Беренчедән беләсеңме, Розочка, нәрсә әйтәсем килә? Уфага сәлам, Башкортстан сәлам, туган тел сәлам. Шуннан да мин бик тә горурланам бүген менә Гүзәлиянең концертында катнашуыма. Гүзәлия белән без күп еллар дуслар, күп еллар беләсеңме, дуслар да түгел. Ул минем апа шикелле, мин аңа бик рәхмәтлемен. Ул миңа бик күп советлар бирә бит инде, әйме. Бит совет бирүче кешеләрдә әллә нинди начар уйлар да булырга может. Менә Гүзәлиядә ул бер кашан да юк. Шуңа күрә мин Гүзәлияне яратам, хөрмәт итәм. Һәм яратачакмын. И бездән нык итеп яратабыз, и яратачакбыз, Винарис. Әйе, чөнки ул яратуга лаеклы кеше әйме. Әйе, шуннан да ул достойный кеше. Пока. Винарис или егет булды дуслар. Әйе, аның бит җаваплары да үзе кебек, үзенчәлекле, башкаларга ошамаган. Балкып, шулай инде безнең чыгышы белән тамашачыларны куандырып, Гөлназ Сираева безнең янәшәдә басып тора әле. Гөлназ, Гүзәлия белән сезне ничә ел дуслык бәйли? Исәнмесез. Гүзәлия белән аны кем утырып санагансың әле, әйме? Былай теге уйлап карасаң, 10 еллап бар инде. 10 еллап. Теге башта бары тик гримеркаларда, коллега буларак кына концертларда очраша идек. Аннары ничектер Жаннар бер дулкында булып чыктымы, тагын да якынрак аралаша башладык. Дуска әйләндек дисәң дә була, ялгышмыймдыр, алай дип әйтсәм дә. Аннары инде җырлар иҗат ителә башлады. Һәм инде менә бүген мин җырлаган Кайнар җыры, ул Гүзәлиянең минем репертуарда 4нче җыры. Әйе. Димәк, сезнең бүгенге көндә 4 җыры Гүзәлиянең. 4 җыры, әйе. Һәм инде теге бу арада иҗат иткән җырым, менә күпчелек аны кабулап чыга инде. Гүзәлия, бәхетле хатын кызмы син бүген дип сорасалар, ничек җавап бирәсез? Аллага шөкер, бәхетле хатын, Ходаем күп күрмәсен дип утырам вакыты белән. Мин үземне бик бәхетле дип саныйм. Бәхетле бит ул бер нәрсәдән дә теге нитмиз, не зависит ул. Бармы, гаиләме, баламы, ниме? Бәхет ул күңелнең халәте. Әйе, килешәм. Шуңа күрә мин гел бәхетле. Аллага шөкер. Бүгенге көндә алай да тамашачылар гаиләлеме соң ул? Бармы аның тормыш иптәше дип сорасалар, ничек җавап бирер идегез? Менә миннән гел сорыйлар. Каядыр барам да, син ирең бармы? Әйе димен. Синең ирең юкмы? Юк димен. Шул җавап. Димәк, бу сер булып кала әлеге тамашачыларга. Сезнең тапшыругыз сыман. Әйе, сер итеп кенә әйме? Сер итеп кенә әйтәбез. Сер булып дирбез. Әйе. Әлегә сер булып калсын, ничек кенә булса да, теләсәгез сез аны, миңа калса, Аллаһ Тәгаләгә сезгә аны бүләк итә, чөнки сез ышанып, изге дугалар укып яши торган кеше белүемчә, бит шулай бит дингә нык якынсыз Гүзәлияме? Әйе, Аллага шөкер. Һәм инде сезнең теләкләрегез Аллаһ Тәгаләгә амин дигән чагына туры килсен. Тагын Гүзәлия әйтергә кирәк, бүген теләкләр нык тели торган көн бит, туган көндә күп итеп теләргә кирәк, кеше итеп теләргә кирәк, һәм алар кабул булалар. Миңа да телләр, үзем дә тел, үзем мин дөресен әйткән дә бүген менә рәхмәт әйтеп кенә йөрим. Әйе. Теләкләргә оныттым үзем турында менә бөтен кешеләргә, менә алып баручыларыма, менә режиссерларга, иҗатдаш дусларыма, менә шушы концертны оештырырга ярдәм иткән бөтен кешегә дә рәхмәтлемен.
Гүзәлиянең җырлары сезнең репертуарда бүген нинди урын алып тора? Biz aның белән шундай теге прямо линейный гына кебек иҗат итмәбез. Һәр вакытта бик каты иҗат итәбез кебек. Аннары әле ул бездән генә түгел бит, ул җырны хәзер инде мине сиземле, тоемлы, тегесен биреп карыймасын бир кайда менә бу җырны эшләп карап. Ул бит әле продюсерлык нидә таланты бар, осталыгы бар. Мен теге алып эшләп карыйбыз да, әле бездән генә түгел, теге аранжировщиклардан тара төрле бар ине моментлары. Ләкин аранжерлар бүген урында шундый мин алар ул җырларны бик яратам. Алар кайсыгын алсак та, ул мәхәббәт лирикасы дисәк тә, ничектер ул сүзләрне дә сөйләп белә бит әле. Аның текстлары шундый матур, яңа ята торган һәм аңлаешлы, һәм тыңлаучыга җиткергә бик рәхәт аның җырлары. Зәлия бәйрәм белән мин сиңа иҗат юлың, иҗат гомерең озын гомерендә телим. Мондый озын гомер, бәрәкәтле, сәламәтле озын гомер. Бар да һәйбәт булсын, бергә шулай иҗатташ, дуслыкта яшәргә насыйп булсын. Бәйрәмең белән. Hürmetli dostlar, nindi tuğan kön indi tortsız, mına qarasam nindi matur tort әзерләгәннәр һәм инде белүемчә хәзер Гүзәлия үзе дә белми сәхнәгә аның киләсе җыры башкарып беткәнен генә көтеп торачаклар да чыгарачаклар бу тортны. Дуслар, миңа калса бөтен мөхит тантана иткән пирамидада тагы да күтәрелеп китәчәк, кайфлары тагы да күтәреләчәк. Сезгә сәламәтлек, күңел тынычлыгы, нишан тынычлыгы телибез. Һәрбер башлаган эшегез уңышлы булсын. Тормышыгыз шушы торт кебек гүзәл булсын. Гүзәлия, гадәттә иҗат кешеләре сәер диләр. Сез сәерме? Һәм сәер ягыгыз нинди? Сәер. Анда күп алар миндә. Бик күп. Менә үзегездә бүген кабул итмәгән ниндидер якларыгыз, сыйфатларыгыз бармы? Үземдә? Бар. Сез алар белән ничек көрәшәсезме? Эшлим. Эмоциональ кеше. Бик каты, артыгы белән эмоциональ кеше мин. Башкача булып булдырып та булмыйдыр иҗат кешеләре. Тырышырга кирәк инде. Ул бит үз өстеңнән эшләсәң дә, гомер буе эшләсәң дә, аны барыбер теге 100%лык осознанно 100%лы үз өстеннән идеаль кеше ясап булмый үзеңнән. Дип уйлыйм инде мин. Бер бездә идеал түгел, бары тик шуңа омтылырга кирәк үз өстендә эшләргә. Бәлки без үзебезнең менә шушы сәерлелегебез белән, бәлки идеаль түгеллегебез белән күркәмдер без. Уникаль. Уникаль. Уникаль концерт бара бүген, уникаль Гүзәлия соклангыч искиткеч чынлап та бүгенге тамаша. Һәм инде дуслар, мин уйлыйм, сезгә дә бүгенге безнең тапшыруның һәрбер минуты кәефләрегезне күтәрәдер дип. Yazıdan yazmışız, kalıdan yoldaşız, Utta yolur deyir, süyürler. Hürmetli тамашачылар, әлбәттә инде Гүзәлияны котларга бүген аның хөрмәт иткән җырчысы, безнең легендар җырчыбыз Айдар абый Галимов та килеп җиткән. Айдар абый, мин беләм, сез инде әйтер сүзләрегез, әйтүләкләрегез бүген Гүзәлиягә күптер. Мин бик шатмын килә алуыма, шушы көнне, шушы тәгаенләнгән вакытта. Дөньялар төрлечә булырга мөмкин. Менә Аллаһка шөкер, Ходай Тәгаләнең амин дигән чагына туры килеп, бүген җыела алдык. 80 көн булуына карамастан кызык бит. Көнендә. Хатын-кызның яшен сорамыйлар диләр, шуңа күрә теге ничә яшь икән дә, ул бит юбилей дә түгел. Ну, иҗат кешесенең һәрбер туган көне ул үзе бер бәйрәм булырга тиеш миңа калса. Ул һәр вакыт уртаклаша инде ул тамашачылар белән дә, иҗади коллегалар белән дә. Шуңа бүген шундый матур кичә, шундый атмосфера җиңел, рәхәт. Ул төрлечә була. Менә бүген не юк, теге ниндер киеренкелек юк. Җиңел, Гүзәлия үзе нинди, аның кунаклары да шундый, тамашачылар да һәм иҗади дуслар да шундый. Мин бик шатмын алар арасында миндә булуыма. Мин репертуарымны бик бай дип саныйм, аның җырлары белән байыган дип, байытылган дип. Чөнки алар бик күп кырлы. Менә мин сәхнәдә әйтеп киттем, кайсы гына җырны алсам да алар бер-берсенә охшамаганнар. Темасы буенча да, көе буенча да, стиль буенча да. Менә бүген тагын бер яңа җыр җырладым. Сизеп торам, менә тамашачылар беренче яңгырауда ничектер кабул итеп алдылар. Бу бик мөһим. Аллаһка шөкер. Әлбәттә, без инде сезнең иҗади дуслыкка киләчәктә дә матурлык телибез. Шундый тату булыгыз, шулай бердәм булыгыз. Һәм инде безне әле куандырыгыз уртак иҗат җимешләрегез белән. Бары тик шулай булачакбыз, белеп торыгыз. Айдар абый, сез әйтәсезме әле, ул ничек итәсез? Булай да әйтәм мин, булай да әйтәм.
Гүзәлиянең туган көн концерты шундый матур итеп, матур җырлар белән, матур чыгышлар белән үрелеп бара һәм инде Гөлназ Асаева да шулай котларга ашкынып килгән Гүзәлиянең концертына. Гөлназ, гомумән Гүзәлия белән кайчан хезмәттәшлек итә башладыгыз? Дөресен генә әйткәндә, без инде күптән Гүзәл апа белән таныш, әмма ләкин менә хезмәттәшлек итә башладык без 2 ел элек кенә. Һәм синең репертуарыңда бүгенге көндә бер генә, әмма дә ләкин бик шундый матур сыйфатлы эчтәлекле җырчылай бит. Әйе, чыннан да бушылай. Ул инде Гүзәл апа шул җырны җибәргәч, нишләптер менә бер үк секундыннан, шушы үк секундыннан күңелгә шул хәтле кирип, ниндидер бер зур урынын яулады. Һәм дә инде миңа калса, минем тыңлаучыларга да шулай ук ул җыр инде ошагандыр дип үмитләнеп калам. Гүзәл ападан матур җырлар көтеп калабыз. Ул гел WhatsApp'та безгә җибәреп тора, без гел тыңлыйбыз. Гүзәл апа бер көн булса да җыр җибәрмәсә, уже күңел ничектер менә кыен. Нәрсәдер кыра шулай. Шуңа күрә Гүзәл апа көндә җибәрегез, ямыз инде. Гүзәлияне шын күңелдән котлыйсым килә аның шундый матур бәйрәме белән иҗатташ дусларын җыйган ягына һәм аңа иң изге теләкләр, иҗади уңышлар телим. Без озактан бирле Гүзәлия белән таныштылар инде, бик матур җырлар ул миңа язды. Сатты бирдеме, бүләк иттеме? Кайсыларындыр сатты да, кайсыларындыр бүләк итте. Хәзер менә бу концертны җырлагач бүләк итәрмен диде. Растем потихоньку. Шуңа күрә шулайрак. Тамашачы бик җылы. Менә сез бит инде төрле авторлар белән эшлисез, әйме Марат? Гүзәлиянең гомумән иҗаты, җырлары һәм аның белән эшләү процессы башкалардан нәрсә белән аерылып тора сезнең өчен? Гүзәлиянең үзенең карашы, аның үзенең видениесе, ул белә кемгә нинди җырны яздырырга. То есть язып ниткәндә дә язганда да ул белә кем өчен бу җыр булачак. Ул профессионал, аның җырлары хитлар. Шуңа күрә шундый үзенчәлекле үзенең бер изюминкасы бар. Берсеннән берсе оста талантлы башкаручылар Гүзәлиянең туган көн концертын бизиләр һәм инде киләсе безнең җырчыбыз Сирина Зәйнетдинова. Хәерле кичләр сезгә, Сирина. Хәерле кичләр сезгә дә. Мен инде хәзер сез Гүзәлия белән дусмы, иҗади мөнәсәбәтләрем сезнең турыда дип сорамыйм да, чөнки кем белә сөйләшә башлама, алар Гүзәлия белән якын дуслар диләр. Сезнең дә шулаймы? Ул инде сорыйм әле. Якын дуслар, әлбәттә иҗатташ дуслар дип әйтсәң дөресрәк булыр. Чөнки Гүзәлия минем иҗатымда балам җыры белән һәм кичле хатын-кызлар җыры белән бик матур гына һәм бик шундый фундаментлы урын алып тора дип әйтәсе килә. Чөнки бу җырлар безне тагында бәйләде. Ул әйтә, бу җырлар минем йөрәгем аша. Син ничек йөрәгең аша үткәреп җырлыйсың? Бу җырларымда шундый дип. Ул аралашып яшибез. Чөнки ул ихлас, чөнки аның җырлары үзе кебек матур. Аңа инде бүген туган көнендә күргәнегезчә зал тулаймы? Җырчыларның асыллары, ниндиләре генә әле име, үзе матур, костюмнары дисеңме, җырлары үзенең тотышы дисеңме, бүген чыннан да аның бик зур бәйрәме. Гомере озын булсын, иҗаты гомерле булсын. Аңа бары тик уңышлар теләп калам. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда инде белүгезчә Гүзәлия белән бик күп еллар дәврендә хезмәттәшлек иткән Элвин Грей, Разик Юлакшин. Хәерле кичләр сиңа. Хәерле кичләр. Бик шатбыз сине бу бәйрәмдә күрүгә һәм инде әлбәттә ничек инде Гүзәлияның туган көне син сизәйме, Элвин? Ну, конечно, чөнки Гүзәлия белән без Мәскәүдән бергә эшләп башладык. Мәскәүдән алып, уже 10 ел даже күбрәк. Һәм күп җырлар минем репертуарда, альбомда, һәм мин бик шатмын. Тормышта аның танышуыма һәм инде аның җырларын башкаруыма бик тә шатмын. Бүген дуэт җыр буламысың, Разик? Конечно, это же коронный дуэт. Жили булам нуры булам. Ул җыр менән белделәр мине. Һәм как раз таки Элвин Грей барлыкка менә туу барганда шул җыр бик нык ярдәм итте. Гүзәлиягә инде теләп киткем килә бүгенге матур туган көнендә. Шундый кешелекле матур эчтәлек, аның күңеле матур. Һәм инде шундый матур кеше булып калырга.
матур җырлар иҗат итәргә һәм инде эргәсендә булган дуслары гилдә шундый үзен сымак якты йөзле талантлы кешеләр очрап торсын. Без бергә. Filuz Kahirov, Artur Kazanov, Ahrir hamida eng albatta rahmatlarni olsa u endi bu jurni ijod etgan Go'zaliya. Менә Гүзәлиягә рәхмәт. Мондый кайнарлыкны Гүзәлиянең җыры булмаса, әле сизмәгән булыр идем. Филүснең тавышы булмаса, җырны булмый күрсәтеп матур иттереп, Филүс кебек талантлы. Бер-беребезне рәхәтләп мактыйк әле. Татарстанда Филүс бер генә ул. Ой, рәхмәт. Ну, Башкортстанда да берәү генә. Ну, Гүзәлиядә берәү генә бит. Ансы да бар. Ансы да юк түгел дигән бу. Гомумән Гүзәлия бу җырны ишат иткәндә уйламагансыздыр, шушы хәттәк югары дәрәҗәләргә күтәрелер бу җыр дип әймен. Артурдан килеп кушылуы. Әйткәндә, минем алдымда бер задача бар иде Филүстән. Шәп җыр. Мин шырдый бирдий җырлар язмыйм диде. Миңа язсаң нормальный җыр язып бир диде ул. Менә шуны язгачлы мин кемгә? Филүскә, конечно. Бүтән кеше җырлый да алмаган булыр иде. Мин аны ул җырны ишеттем дә, шунда ук яратып та өлгердем. Аны яратмыйча мөмкин түгел бит. Менә ул нинди генә башкаруда булмасын, ул җыр, ул ничек дип сүзләренә киенектирү килгән һәм менә тамашачыларның күңелләренә ничектер үтеп керә дә һәм шуннан чыкмый да. Менә шундай җыр. Аның тарихын сөйләмә әле. Мин аны шундый авыр вакытта язган идем. Аннары Филүс ул җырны мин җырлыйм диде дә бөтен туганнарыма, дусларыма шалтыраттым. Беләсезме дә миннән Филүс җыр алда. Мин инде бәхетле. Ул минем хыялым иде. Гештальт ябылды. Аллага шөкер. Безнең менә хезмәттәшлек җепләребез üzülмәсен, ныгый гына барсын дигән теләктәмен. Рәхмәт. Котлыйм туган көнең белән Гүзәлия. Һәм бит әле әйтергә кирәк, туган көнгә сюрприз булып әйдәле киләле монда дуслар. Әйе, күрсәтик әле сезгә. Артур Хасанов үзе. Самасыз? Сез Артур, без чиксез бәхетлебез, без чиксез шатбыз сине күрүгә. Филүс, син үзең дә көтмәгәнсеңдер бүгін тагы да янәдән Артур белән чыгыш ясармын дип әйме? Ну, шулай инде мәйтәм Кинәт юллардан мәйтәм ничек кайтып җитер микән дип миңа хәбәр әйттеләр. Артур үзе дә шалтыратты, мин кайтам дигәч, мин әлбәттә шатландым инде, мәйтәм тагын Казан тамашачысын шатландырабыз икән дип. Артур, син безгә кыскача гына сөйли аласыңмы? Бу җыр кашан синең күңелеңә керде? Кашан син аны беренче тапкыр башкардың? Бер ел элек аны мин ишеттем дә, гашык булдым шул җырга. Миңа дус малай килде дә, әйдә яздырайык әле ди. Ул яздырганчы мин тиз генә үзем яздырдым да. Тойдым. И мобилизация башлангач инде беренче тапкыр халык ишетте аны Пензада. Һәм Филүс, син кашан ишеттең? Һәм беренче тапкыр шушы Артур Хасанов башкарганда бу җырны ишеткәч, әзрәк кенә көнчелек хисләре китәдеме? Миңа киресенчә мин аны эзли башладым. Мин әйтәм, мин бит талантлы кешеләрне яратам. Талантлы, менә чыннан да тавышы матур булган кешеләрне. Андый кешеләрне мин сәхнәгә чыгарга яратам, үземне концертларга һәрвакыт чакырам. Һәм менә Артурны ишеткәч тә аны кая инде анда бер меңнән дә артык видеолар миңа килде, ишеттеңме дип. Һәм әнкәй дә бигрәк тә җибәргәч инде мин әйтәм, кара, ничек эзләп табыргасың. Тамашачыларга рәхмәт, шундук теге социаль челтәрдәге аккаунтларын җибәрделәр, кем икәнен, әле исемен, фамилиясын да белмидем, табып җибәрделәр. Шуннан соң инде социаль челтәрләрдә языштык, шуннан таныштык, шуннан соң инде Казанга да килеп җырлады. Һәм инде илебезнең иң төп концерт залында, Кремль сарайында, анда да чыгып җырладык. Шуңа күрә бик шатмын, бик бәхетлемен. Ул дөресен әйткәндә Артур җырының популярлыгында ул бик зур көч куйды.
Aliyev bütün piramidada oturgan xotin qizlarning yuraklarini yanadan yovlab chiqdi. Xayrli kechlar sizga. Hayırlı kiş. Hayırlı kiş Kazan. Güzeliyaning Selam Ufadan. Güzeliyaning tug'an kuni ham endi albatta biz shodmiz sizni ko'rishga. Demak, siz bunda bo'lgach, demak, sizning repertuarda Güzeliyaning necha shiri? Güzelliğinin jırı benim repertuarda где-то bir 4-5, но мен bugün başkardım birine. Yari, dur, boshida boshqarsamda boshqarsalar. Birinchi jırı men aның başkardım bir 10-12 yıl elek. Sog'inurlar degan jır. Ni uchun siz so'ylaysiz Güzeliyaning jirini o'zingizning repertuarigizga? Ne için söyleyeyim? Çünkü Güzelliğinin jırları mыңlı, iştelikli, tamaşaçının көңілен айкап шығара тұрған жырлар. Xotin qiz bularak qaysi yoqlari, g'umuman xalqining endi qaysi yoqlari sizga o'xshaganlar abi? Güzelliğinin bütün tigi xotin kız olarak bütün kılıklarını da bilelmeyim çünkü ben onun bilen yaşamayım. Bulaydı, әйтсе айтып қоя. Işın işley, turı, молодец, açık her vakitte da, mülayim. Ham endi biz eng ezgu tilaklarni yetkazamiz bugungi tug'an kunda. Shulay bet, baxtli bo'ling'iz Güzeliya. Güzelliğe baxtli yaşa, xotin kız baxtli senga. Yangidan yangi tur jırlar Allah bilsa birga ishlarga nasib bo'lsin. Rahmat jırlaring uchun, rahmat bo'lganing uchun. Har vaqt shibak, har vaqt shunday elegant bizning Elvina endi Güzeliyani shunday vaqtlarga kelgan, chunki biz kuzatib turdik. Siz boshda tomoshachilar ratında o'tirdiz shekilli Elvinaymi, shashaklar bilan ketdingiz. Mana tomoshachi bo'larak bugungi konsertga sizning bayagiz. Birinchidan sizni shundan boshlaygali. Bugün bir bayram konserti. Albatta men bugün bayram etirga keldim. Albatta men bugün ko'ngil ochirga keldim. Yaratgan kompozitor bizni qutlarga keldim. Shunga ko'ra men bunda bir kritika turida o'ylab o'tirmadim. Menga barisi da o'xshay. Men Güzeliyaga o'zimning tilaklarimni endi yetkirdim, aytdim. Bu bizning hozirgi vaqtda big populyar kompozitor. Ham u bizga big kerak, onun jırlari big kerak. Men qarab turam bugün konsertda barisi da mana shunday populyar jırlar, populyar artistlar. Demek onun jırlari bizni populyarlashtira. Onun jırlari demek shundan da hit bo'lala. Shunga ko'ra Güzeliya sen ishingni toshli ko'rmasang har. Chunki sen Güzeliya artistlarimizga hali o'sirga, yangi o'zlarini to'g'ri keladigan, ko'ngillarına xush keladigan jırlarni topirga sen yordam etirga tegishsing ularga, shulay bet. Shulay. Uzun umrlar senga. Amin, shulay bo'lsin. Durmuş yolları zikreterler uğram Digine görsek de jüle Başlarımızın iyisini sağ Tuğan kunda tonası gürlep devam eti azat fazlayıp şulay gali şın ko'ngildan endi har vaqtdagıcha bütün yuragin jonun berib boshqardi o'zining Güzeliya ijod etgan jirin. Azat, hali bu jirni sen birinchi topib boshqardingmi bu zalda? Yo'q, bu zalda endi bu radiolardan da bardi. Bu jir endi yaratib olgan birinchi shulay jir deb aytasim kelar. O'zimiz so'lni boshqardilar Güzeliyaning. Bizning duetlarimiz da bor. Lekin endi mana nasib bo'ldi bugun bu jir bilan chiqish yasagan onun konsertida. G'umuman birinchi mana xizmatdoshlik ite boshlov mezgillarini esga olsak, Güzeliya bilan nechik bo'ldi u? Birinchi jirlar bizning Güzeliya bilan 8 yillik ijod etildi. U tong'ina deb atalaydi. Anasini bir ko'p jirlar ijod etdik. Hani nechik deb aytayim, u bizga narsa keragini bila biz bilamiz ondan endi ijrolarga ekan. Evet, har bir shashning bitin o'zingizga to'g'ri keladigan har bir kompozisiyaning ijodida ol jir bo'la. Shunga ko'ra men ol shibara bu senga boradi. Har vaqtda natiga anglashib ishlaysan, sezimlov bor degan so'z kompozitorda, evet, Güzeliyada sezimli yo'l, kimga nindi jir borashag'in, kim ana shirni yetkirashak, ham kim bilan u jir hit bo'lashag'in. Shunga ko'ra shinabda bu talant, bu men bek shod bu tuğan kunda qatnashirga, chaqirgach da ishlarim bo'lsa da Moskvadan tezgina qaytdim, ishlarimni qoldirib shu motor konsertga.
Гүзәлиянең гади генә туган көне шундый грандиоз булып уздаймы, Гүзәлия? Сез үзегезнең юбилей концертыгызга гомумән тагы да 22 елдан юбилей концертын ничек итеп күз алыйсыз? Мин 22 ел дип юри юкка гына әйтмәдем. Сез аңлыйсыз, әйме? Сезгә бүгенге яшькә мин Планнар бар, Кремль бар безнең нидә Мәскәүдә. Шундадыр дип уйлап торам инде. Сез безне чакырасызмы? Әлбәттә, әлбәттә. Туган тел гел безнең белән. Туган телне хөрмәт итәбез, яратабыз. Хыялланасызмы? Әллә максат куеп шуңа теге адымнар язып шулай яшисезме? Мин инде хыялый кеше, хыялый кеше мин. Бар. Максатлар да куям. Миндә, наверное, менә сочетание. Икесен бергә. Әйе. Миндә бизнесвумен да бар, хыялый нечкә хатын кыз да бар. Бигрәк субханалла уңгансыз да инде. Мин беләм, сез бик уңган хуҗабикә, сез бик чисталык яратасыз, бик тәмле итеп пешерәсез, шулай бит? Рәхмәт инде. Үзем турында шулай әйтә алмыйм. Миңа сер итеп кенә әйттеләр инде. Сез шундый үзенчәлекле җырлар язасыз. Сезне менә тыңлап китте һәрбер артист үзенең якын дусты итеп күрә. Сез һәрбер кеше белән элемтәндә яхшы итеп, җиңел итеп табасыз. Сезгә тәрбияне бик дөрес биргәннәр. Сез дингә дә бик якынсыз. Һәм шушы бөтен булган сыйфатларыгыз әйме сезнең һәр вакыт сакланып калсын, Гүзәлия. Шундый үрнәкле булып, шундый җиһанны әле матур итеп яктыртып яшәгез озын-озак еллар дәврендә. Сезгә дә уңышлар телим, каналыгыз гөрләтеп торсын, матур булсын, шуны тыңласыннар, карасыннар, сыклансыннар. Амин, рәхмәт. Автор башкаручы, бик күп популяр хитлар авторы, продюсер Гүзәлия! Менә шулай дуслар, шул хәтлек үзенчәлекле итеп, матур итеп, күңелле итеп барды. Һәм инде тамамланды Гүзәлиянең туган көненә багышланган шундый эксклюзив шоу программа бәйрәм концерты. Әйе дуслар, монда инде безнең артистларыбыз әйтеп киткәненчә һәм минем тоемлавым буенча нык рәхәт булды, нык җылы булды, матур булды, моңлы булды. Без инде үз чиратыбызда Гүзәлияне тагы да янәдән котлап, аңа киләчәктә дә хәерле, матур, озын гомер, илһамланып иҗат итүен теләп калабыз дусларым. Үз чиратымда инде сезгә мин үзем дә шәхсән саулык, сәламәтлек, матур, шатлыклы хисләр генә теләп, сау булашып киләсе матур эшләшләргә тик роза хәерле нәрсә итеп тапшырып сезне яратып һәм кочаклап сау булашам.